Россия төбәкләрендә эшләүче милли мөхтәриятләргә җирле бюджеттан акчалата ярдәм булырга тиеш. Бу мәсьәләне Пермь шәһәрендә Федераль татар милли-мәдәни мөхтәриятенең чираттагы утырышында катнашучылар кабат күтәреп чыкты. Чөнки бүгенге шартларда мөхтәриятләр мәгарифне, мәдәниятне генә түгел, ә милли үзенчәлекләрне саклауда, газета чыгару, телевизион тапшырулар әзерләүдә, китаплар бастыруда зур активлык күрсәтәләр. Шул ук вакытта алар җирле хакимият органнары оештырган һәртөрле социаль акцияләрдә катнашалар, хәйриячелек белән дә шөгыльләнәләр. Бу уңай эшләрнең барысы хакында Рәмис Сафин сөйләр. Узган гасырның 90 нчы елларында илебездә яңа үзгәрешләр чорында милли үзаң үсә башлагач, Пермь татарлары беренчеләрдән булып автономия оештыралар. Балалар бакчаларында милли төркемнәр ачып, мәктәпләрдә татар теле укытуны җайга салалар. Пермьлеләр шәһәрдә татар төркемнәре булган балалар бакчасы булдыруны үзләренә беренче чираттагы бурыч итеп куялар. Быел алар Чулпан дигән бакчаның 25 еллыгын билгеләп узганнар. Хәзер монда чирек гасыр элек йөргән балалар инде үз сабыйларын алып киләләр. Хәзер менә килә балалар бакчасына дүртенче буын. Көннең икенче яртысында автономия утырышында да сүз башлыча өлкә үзәкләрендә һәм татарлар күмәкләшеп яшәүче бистә-шәһәрләрдә балалар бакчалары ачу, мәктәпләргә этномәдәни компонентны кертү буенча эшне җанландыру турында барды. Бу тармакта урыннарда да проблемалар байтак. Бездә бит хәзер якшәмбе мәктәпләре күп эшли. Һәм аларга кирәк балаларга балаларча гына аңлата торган җиңел дәреслекләр, дәреслек булмаса да, шундый ярдәмлекләр. Тверь өлкәсендә татарлар әллә ни күп түгел, нибары алты меңгә якын. Шулай да, бердәм булып, зур эшләр башкаралар. Тырышабыз уздырырга Сабантуй, төрле бәйрәмнәр уздырабыз, теге менә Татарский кухняда уздырдык менә бу ел. Ә Новосибирск шәһәрендә күптән хәл ителмәгән проблеманы чишкәннәр, татар мәдәният үзәге ачу өчен бина бирелгән. Сейчас делаем ремонт. Спасибо, конечно, Республике Татарстан, который нас финансирует, и плюс правительство Свердловской области. На следующий год Татарскому культурному центру, оно государственное учреждение, будет 30 лет. И полностью вот это здание будет принадлежать Татарскому государственному учреждению. Мәскәү шәһәренең Асадуллаевлар йортында урнашкан Татар милли-мәдәни үзәге тирәсендәге ыгы-зыгы айлар түгел, еллар дәвамында барды. Ниһаять, 22 октябрьдә арбитраж суд үз карарын чыгарды. Заключено мировое соглашение между региональной общественной организацией Татарской национальной культурной автономии города Москвы и названным федеральным государственным бюджетным учреждением. В соответствии с этим мировым соглашением статус-кво сохраняется. Дом Татарский культурный центр остается за татарами города Москвы. Төбәкләрдә эшләүче милли автономияләргә җирле бюджеттан финанс ярдәме кирәклеге турында да сүз күптән сөйләнә. Ләкин ул ярдәмне күпчелек төбәкләр грантларга гына кайтарып кала. Шулай да турыдан-туры субсидия алучы автономияләр дә юк түгел. Төмән белән Пермь шундыйлардан. Каждый год правительство Пермского, администрация губернатора Пермского края нам выделяет субсидию. Выделяет более миллиона рублей. Төбәкнең Барда районында халыкның 95 процентын татар-башкортлар тәшкил итә. Районда 33 мәхәллә исәпләнә, шуның өчесе район үзәгендә. Монда яшәүчеләр өчен 4 меңнән артык тираж белән 80 еллык тарихы булган Таң исемле газета да чыга. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар, эфирда Тулбыйлары. Киләсе минутларда сезне район хәбәрләренең чираттагы чыгарылышы көтә, тапшыруның төп темалары. Районның Тол буйлары дип аталган үз телевидениесе дә бар. Ул атнасына дүрт сәгать 1994 елдан бирле эфирга чыга. Бүген анда район бюджетының хисабына 16 кеше хезмәт итә. Тагын шунсы да игътибарга лаек, монда татар авыл исемнәре рус һәм татар телләренә туры тәрҗемә ителми. Мисал өчен, Бакча авыл, Чалково, Түбән авыл, Ишимово, Бай авыл, Куземярово дип йөртелә. Район үзәге Барда исеменең дә киләп чыгышы шактый кызыклы. Риваять былайрак. Безнең халык бит һәрвакыт мал карарга яраткан, казлар асрарга яраткан. И менә яз җитте исә каз бәбкәләре чыгалар. Каз бәбкәләрен елга буена алып барып яшел үләндә инде ашаталар. Ә менә бит тик тормый ул казлар. Алар суга төшәләр. Һәм бер көнне хуҗаның казлары елга буенча Казмакты елгасы, Казымакты елгасы буенча агып киткәннәр. Бу хатын җыллап инде йөгерә ди. Казымакты, Казымакты. Ә икенче ярда инде уң як ярда кычкырып, нәрсә? Нимә? Бар да актымыни? Ә, бөтенесе дә актымы? Әйе, бөтенесе. Бар да акты, бар да акты. Менә шуннан инде. Бардага баргач, Барда түбәтәйләрен чигүчеләрне күрми китү дөрес булмас иде. Башкорт юртасына ышанып тегелгән түбәтәйләрне Әлфинә ханым алты елдан бирле тегә һәм чигә. Без күбрәге тюльпаннар алабыз. Монысы менә ни, гусиные лапки дип атыйбыз инде, гусиные лапки. Безнеке бит эмблема каз, шуңа Казның тәпие формасында итеп алабыз инде. Пермь краенда татар телен өйрәтүче йөзгә якын мәктәп бар. Анда эшләүче укытучылар бүген барсы да бер залга җыелып, мәктәпләрдә татар теленә урын калмавына борчылулары хакында сөйләделәр. Гаиләгә генә сылтама ясап, менә гаилә дә сакланырга тиеш, ул җөмлә дөрес түгел. Әгәр дә дәүләт тарафыннан, әгәр дә чынлыкта да шартлар тудырыла икән системалы рәвештә, балалар бакчасы, мәктәп, университет һәм, гомумән, социаль-икътисадый күренештә, гаиләдә дә татарча сөйләшә башлаячаксыз. Укытучыларның зур җыены кысаларында Арча районы мәгариф идарәсе Барда районы белән үзара хезмәттәшлек итү турында килешүне дә имзаладылар. Пермь краеннан Рамис Сафин, Татарлар.